Сәлем шояннар! 27 декабрь Россияда құтқарушылар күні булара билгеләп үтелә. Ул иң җаваплы, иң авыр һөнәрләрнең берсе. Һәм бездә бүген Камил абый Нургалиев кунакта. Исәнмесез, Камил абый? Исәнмез, Аяз. Камил абый, сезне якынлашып килүче һөнәри бәйрәмегез белән котлыйбыз. Бик зур рәхмәт, Аяз. Камил абый, сез бик котлаулы һәм җаваплы һөнәр сөйләгәнсез. Үзегезнең эшегез турында сөйләп китегез әле. Безнең гадәттән тыш хәлләр министрлыгының 3 сүз белән әйтелә. Кисәтү, коткару, ярдәм итү. Шул 3 сүздә безнең министрлыкның бөтен эше аңлашыла. Без биналарны тикшерәбез, кисәтәбез, бәла-каза килгән очракта кешеләргә, хайваннарга ярдәм итәбез, аларны коткарабыз. Әгәр дә янгын чыккан очракта янгынның сәбәпләрен билгелибез. Ә коткаручылар нинди булырга тиеш? Коткаручы һөнәре бик җаваплы һәм авыр. Коткаручылар көчле булырга тиеш, психологик яктан бик әзер булырга тиешләр. Аңлашылды. Камил абый, тиздән кышкы каникуллар җитәчәк. Инде урамда фейерверклар, петарда тавышлары ишетелә башлады. Бәла-каза чыкмасын өчен нинди кагыйдәләрне үтәргә кирәк? Безнең бу бәйрәмнәрдә балалар, әти-әниләр барсы да балаларга күңелле ясау өчен петардалар файдалана башлар. Шулай бит? Петардалар бик куркыныч әйберләр, бик куркыныч җиһазлар. Алар белән балалар кулланырга ярамый. Балаларга урамда булганда балаларга әти-әниләр бенгальский огни белән хлопушка гына бирергә ярый. Тагын шунысын да әйтеп китәсем килә, бенгальский огнины балалар яндырып бетергәннән соң карга тутып ата торган гадәтләре бар. Икенче бала йөгереп бара дагын шул калган тимер чыбык белән күзләренә кертергә мөмкиннәр. Шуның өчен бенгальский огни яндырганнан соң обязательно чүпчеләген табып, чүпчеләгенә ул чыбыкларны ташларга кирәк. Яңа ел бәйрәмнәрендә безнең төрле чыршы бәйрәмнәре, төрле чаралар була. Төрле чараларда әти-әниләр менә шушындый пиротехника белән балаларның күңелләрен күрергә тырышалар. Бу бер яктан күңелле, икенче яктан бик куркыныч. Пиротехника белән только әти-әниләр генә, зур кешеләр генә кулланырга тиешләр. Аларның хәзер һәрбер пиротехниканың инструкциясе бар. Кулланганчы, аларның һәр вакыт инструкциясын бик яхшылап укып чыгарга кирәк. Һәм аларның барсында да язылган 16 яшьтән бәләкәй булган балаларга кулланырга ярамый. Хәтта 16 яшьтәге балалар да дөрес кулланмаска мөмкин. Шуның өчен только әти-әни яки оллар тарафыннан гына булар кулланырга мөмкиннәр. Һәм безнең яңа ел каникулларының махсус режим кертелә. Махсус режим вакытында пиротехникаларны бөтен республика территориясында һәм Казанда билгеләнгән урыннарда гына, мәйданчыкларда гына җибәрергә ярый. Бу мәйданчыклар Казанда елдагыча шул 4 урында билгеләнә. Башка урында җибәрергә ярамый. Димәк, мин ишек алдына чыгып, әти белән булса да петарда ата алмыйм. Аяз ата алмыйсың. Аңлашылды. Камил абый, әмнә чыршыга электр утлары әле дөресме? Шәмнәрдә куялар бит әле, чыршы бизәгәндә. Чыршы бизәгән вакытта электр лампочкалары, гирляндалар куялар. Түлке аларның барсының сертификаты булырга тиеш. Кибеттән сатып алганда алар сертификатлы гирляндалар булырга тиеш. Инде шәмнәр, ачык утлар белән чыршыны бизәргә ярамый. Камил абый, тагын бер кабатлап алыйк әле. Димәк, кышкы каникулларда безгә нинди кагыйдәләр турында онытмаска кирәк? Кышкы каникулда безнең пиротехникалар белән кулланырга ярамый балаларга. Кулланган очракта да билгеле урыннарда гына кулланырга ярый әти-әниләр белән. Балалар сау-сәламәт булсын өчен һәр вакыт балалар әти-әни карамаклыгында булырга тиешләр. Әгәр дә инде андый мөмкинчелек булмаса, балаларга барсында әти-әниләре аңлатырга тиешләр. Ничек үзеңне квартирада, йортта һәм урамда ничек дөрес үзеңне тотырга. Аңлашылды.
Камил абый, сезне һәм сезнең хезмәттәшләрегезне якынлашып килүче һөнәри бәйрәмегез белән котлыйбыз. Аяз рәхмәт. Бәйрәмнәрегез, ялларыгыз имен уссын. Дуслар, ә безнең тапшыруларыбыз дәвам итә.